Безнең гаиләгә килгән кайгы шул энемне югалту инде. Энем 20 яшендә китеп барды. 20 яшендә? Без Рөстәм белән безнең яшь аермасы ел ярым гына иде. Бер артлы тудык, безне игезәкләр дип йөрттеләр Рөстәм белән икебезне. Без ошаган идек бер-беребезгә. Рөстәм 20 яшендә яңа ел алдыннан чыгып китә командировкага Саратов шәһәренә. Һәм шуннан кире әйләнеп кайтмый. Юлда аны бер милиция кешесе туктатып, ул исерек иде. Аның үзенең табельный оружиесе булган. Шунда ничектер сүзгә сүз килеп, ничектер менә шундый кайгы ата Рөстәмгә. ел. 90-нчы еллар. 9 яшьлек, 9 айлык кызы кала Динара. Динарага хәзер 25 яшь. Беләсеңме, күпме вакыт узган? 25 ел гомер узган. 26 тулды. Ние, шулай. Ләкин бу инде бик тетрәндергеч, бик зур кайгы иде безнең гаилә өчен. Менә бөтенесе күз алдымда. Шул менә без Юнеский битендә яши идек, 5нче катта. Әти-әни хәзер дә шунда, Мәскәү районының шул Юнеский битендә яшиләр. Безнең район. Менә шунда алып кайттылар. Рөстәмне алып кайттылар. Яңа ел алдыннан 29 декабрь көнне без аны җирләдек. Бик салкын көн иде. Подъезддан чыгарганда Рөстәмне менә булай бөтен йорт буйлап чәчәк сибеп бардылар. Кар яуды. Без Рөстәмне җирләдек. Беләсеңме? Әллә бер айлап кар күмеп шул чәчәкләрне өсләреннән йөрдек. Ул менә боз астында ята иде ул чәчәкләр. Менә мин хәзер бер кино төшергәндә нәрсә, менә ул шундый, ул куркыныч символлар, образлар име. Менә чыгасында иңнән име, шул юлдан барасың, ә синең кар астында, шул боз астында шул чәчәкләр җәелеп яткан. Абыемны, энемне озаткан Рөстәмне мәрхүм. Искә төшерә башласаң бик авыр. Әлбәттә, әлбәттә. Аблай ул хатирәләрне ул хәтердә иң ерактагы почмакта сакларга кирәк.